وأهديك صراطا مستقيما. Bir ғасырға сузылған тынлықтан соң оның диуарларында енеден Құр'ан сүрелері yoңғырай. Ок мәшіт түзіклендірілді, һәм қобат мұсылманларны өзіне жия башлады. Ошылыш тантанасында Рүстем Миңнеханов, Татарстан рәисе хакимияты жетекчисе Әзгат Сәфәров, шәһәр мэрі Илсур Метшин катнаша. Тәңкирәгә қолларыбыз жетмәде. Сулеймановыздың Татэнергазбет бәрішсізге сіздің командаға зор рахмет. Түзушілерге зор рахмет. Бек яхшы ұстазлар натур етіп шушы мәчетне түзекләндерделәр. Такая историческая была, вот все архивные сведения. Казанның Яңа Татар бистәсендә төзелгән Тәүге таш мәчетнең төрле елларда нинди үзгәреш кичерүен әлеге фотосурәтләрдән күреп була. 19 гасыр башында агач гыйбадәтханә урынында барлыкка килгән ул. 20-х годах уже на это мәчет не Дөрестән дә 1928 елда аны ябалар, 2 елдан соң манарасын сүтеп алалар. Төрле елларда биредә кызлар мәктәбе, оннан мех фабрикасының цех урнашкан. Соңрак озак вакыт бина ташландык хәлдә була. Аның ачы язмышы Әмирхан Еникинең мәчет елы әсәрендә дә чагылдырылган. Тәшим торган менә бу каршы мәчеткә каршы иде. Мәктәп булган кызлар укыганнар. Минем иптәшемне малай вакытында чакырганнар пич ягырга. Борынгы мәчетне былтыр иганәчләр ярдәмендә төзекләндерә башлыйлар. Ички ягы буенча чыганакларда бернинди мәгълүмат булмый. Шуңа күрә аны татар традицияләренә нигезләнеп яңарталар. Милли бизәкләр тәрәзәләргә дә, кызыл килемгә дә төшерелгән. Диварлардагы түгәрәк шамаилләрнең һәрберсендә бер пәйгамбәрнең исеме язылган. Совет чорында бинаны нык үзгәртсәләр дә, иң әүвәле анда 2 баскыч булуын ачыклаганнар. Шуңа күрә реставраторлар тарихи төгәллеккә китерү өчен бүген дә аны шул рәвешле торгызганнар. Мәчетләребез ул рухи татарлар өчен рухи үзәк. Хәзерге вакытта да татар телебезне торгызуда да ул зур ярдәм күрсәтә, чөнки мәгълүм булганча җомга вагазларыбыз татарча алып барыла. Белгечләр мәчет ачылгач, бистәгә татар рухы кайтыр, мәхәллә җанланыр дигән ышаныч белдерә. Татар халкының бер ние бар. Бетте дигән чакта гына жаңадан шатып чыга да, жаңадан тегерләп яши башлый. Шуңа күрә ниде татар бистәсенә дә, Казанна да, башкасына да иншаллах тәала. Яңа Татар бистәсендәге калган объектларны тәртипкә китерү турында бүген Рөстәм Миңнеханов шәһәр җитәкчелегенә бурыч куйды. Мәчет появилась, и эти здания сейчас будем требовать. Надо всем дать предписание, пусть дают это, или пусть приводят в порядок, или какие-то... Шикарные виды на Волгу. Это центр города. Беренче азан белән Ак мәчет яңа тарихын яза башлар, һәм инде тиздән халыкның дини мәгариф үзәгенә әверелер. Алия Сабирова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.